Татарстанда туған телләр һәм халыклар бердәмлеге Габдулла Тукайның тууына 135 ел тулы уңайыннан Татар интернетын үстерү фонды Татарстан язучылар берлеге тарафыннан Татарстан президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе республика министрлыклары ярдәме белән 27 августта әдәби сабантуй 2021 уза. Әдәби сабантуй агымдагы елның әдәби марафон финалистларын, Татнетны үстерү проектларын, авылым гүзәллеге финалистларын бүләкләү милли бәйрәм форматында үткәрелә. Биредә күп кенә милли уеннарга әдәби яктан үзгәреш кертелә. Милли эшләнмәләр, китап сату нукталарында оештырыла. Кунакларга Орча районы музейларына экскурсиядә каралган. Безнең традицияларны менә дәрестән дә әдәбиятны сөюче, китап укырга яратучы укучыларыбыз өчен бу бик зур әдәби бәйрәм булып кала. Әдәби марафон проекты 2017 елда башланып килә. Бу дәрестән дә менә китапка мәхәббәт уяту тәрбиясенең бер төре булып тора. Әдәби сабантуе быел беренче мәртәбә үткәрелә. Хәзер вакытта безнең Бельгиядән, Төркиядән, Австралиядән актив катнашучылар булды. Аларның кайберләре безнең Татарстанда туып киткәннәр һәм хәзер вакытта чит илләрдә яшиләр. Шулай ук безнең 8 төбәктән, анда аеруча Омск өлкәсе актив катнаша инде, Башкортстан Республикасы, Киров өлкәсе, Петербургтан һәм башка шундый төбәкләрдән безнең катнашучылар бар. Бу инде аларны бергә шушы чарада Татарстан татарлары гына түгел, бөтен дөнья татарларының берләштерә торган проектта булырга тиеш дип саныйм.